Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Шистай районы мөхтәсибәте ислам үзәгендә татар язучысы, публицист, журналист, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Гаяз Исхакыйның вафатына 70 ел тулы уңаеннан түгәрәк өстәл утырышы оештырылды. Чарада хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Сәясәтче, җәмәгать эшлеклесе, татар милли хәрәкәте җитәкчесе, язучы, драматург, нәшир, мөхәррир, журналист, публицист Гаяз Исхакыйның вафатына 70 ел тулу уңаеннан оештырылган түгәрәк өстәлнең исеме яңарыш хәбәрчесе заман һәм традициялар дип аталды. Һәм ул Шистай районының Яуширмә авылында башланып китте. Чарада Татарстан Язучылар берлеге рәисе Рыкаил Зәйдулла җитәкчелегендәге бер төркем язучылар, җәмәгать эшлеклеләре, Шистай районы вәкилләре катнашты. Үзебезнең киләчәкне күрү өчен әзрәк тарихны белергә кирәк. Әгәр без тарихны белмәсәк, без киләчәкне төзә алмыйбыз. Шуның өчен Гаяз Исхакый аның кебек шәхесләр бездә бик сирәк булганнар. Шундый шәхесләрнең фикере бүгенге көндә бик кирәк. Кызганычка каршы Гаяз Исхакый торган ясакланып калмаган, күптән юк. Менә шунда музейны монда оештырдык. Ул татар мәхитенә, татар культурасына багышланган, мәдәниятенә багышланган менә шундай бер музей безнең. Бергә утырып, түгәрәк өстәл артында безнең традицияларны саклау буенча, проблемалар буенча фикер алышырга җыенабыз. Кунакларны авылның тарихи бинасында эшләп килүче тарихи мемориал һәм этнографик комплексы алдында каршы алдылар. Кызганыч, Яуширмәдә әдипнең әтисе Гыйләҗетдин хәзрәтнең йорты сакланмаган. Бу ике катлы бина 1870-80 елларда Сәйфетдин байның кибете итеп ачылган. Сәйфетдин байга Гаяз Исхакыйның бер туган сеңелесе Фәридә Бану кияүгә чыга. Аның сеңелесе янына бирегә берничә мәртәбә килгәне мәгълүм. Заманында шушы ике катлы бинаның беренче катында кибет, икенчесендә кунак бүлмәсе булган. Совет хөкүмәте вакытында биредә кибет халыкка хезмәт иткән. Музейда Гаяз Исхакыйның авыл, Шистай, Казандагы татар укытучылары мәктәбендә укуы, андагы даирә турында бай мәгълүмат бар. Экспозицияләр әдипнең иҗтимагый сәяси эшчәнлеге, төрмә һәм сөргөннәрдә уздырган гомере, Таң йолдызы, Ил, Сүз газеталары чыгаруы хакында сөйли. Әдипнең үзе исән вакытта басылып чыккан китаплары, фоторәсемнәре һәм шәхесенә, иҗатына бәйле документларның төп һәм күчермә нөсхәләре дә саклана. Шунда ук Гаяз Исхакыйның эш өстәле, шәхси әйберләре дә урын алган. Татар халкының йөзек кашы, горурлыгы булырдай әлеге тарихи мемориал һәм этнографик комплекс хәзерге көндә яңадан төзекләндерүгә, заманча үзгәртеп коруга мохтаҗ. 22 июльдә ул вафат була 54 елда. 1954 елда без шул уңайдан аның иҗатын искә төшереп, үзен искә төшереп һәм аның истәлеген ят итәргә килдек. Монда безнең язучылар, җәмәгать эшлеклеләре һәм әлбәттә төрле проблемалар, Исхакыйның традицияләре ничек дәвам ителә, аның истәлеге сакланамы, менә музейда үзгәрешләр бармы, юлларны төзәтү турында сөйләштек әле Шистайның муниципалитеты вәкиле белән. Аннан соң инде без Шистайда булабыз. Менә эш әкрен генә башланып китте. Шистай татар дөньясына иң күренекле зыялы татар шәхесләрен тудырган бишек. Гаяз Исхакый үзенең бөтен аңлы гомерен милләт мәнфәгатьләрен кайгыртуга, аның мөмкинлеге һәм якты киләчәге өчен көрәшүгә багышлаган шәхес. Milli идея нигезендә дөньяга сибелгән милләттәшләрен берләштерү белән үстерүне киләчәк буыннарга иң мөһим милли бурыч итеп калдыра. Бүгенге көндә аның эшләре, заманында әйтелгән фикерләре, сүзләре актуаль булып тора. Яуширмәне мин татарның инде шушы иң изге урыннарының берсе дип саныйм. Чөнки бит менә безнең язучыларыбыз бар, җәмәгать эшлекләребез, галимнәребез бар. Исхакый буларның барсында бергә туплаган. Әле без аның менә шундый улулыгын тиешенчә аңлап та, бәяләп тә битермибез. Чөнки ул зур шәхес, зур эшлекле, ул бөтен яктан аның бер тармагы буенча гына күтәрсәң дә бик шушындый пьедесталга күтәрерлек зат. Чараны
Татарстан Язучылар берлеге, Татарстанның Чистай районы, Чистай дәүләт тарихи архитектура һәм әдәби музей тыюлыгы, Чистай җирлек ара үзәк китапханәсе, Яуширмә авылы җирлеге җитәкчелеге белән берлектә оештырды. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.